Сәлам малайлар һәм кызлар. Сез TMTV каналын карыйсыз. Бу татар музыкаль авангард программасының 3-нче эпизоды. Минем исем DJ Вас, микрофон монда, iPad кулымда, камера кабынган. 3, 2, 1, киттек. Жырчыларның соңгы яңалыкларыннан Салават Миңнеханов чираттагы клибын төшерә. Өсте төркем солисты Нияз Валиев телефонын югалткан. Айша электрон китап сатып алган һәм Иделия Америкада кинога төшергә мөмкин. Хәзер барысы турында да тулырак сөйләшербез. Салават Миңнеханов үзенә клип төшергәндә башка җырчылардан һәрвакыт аерылырга тырышты. Кыйммәтле яхталарда узышып, оста фотограф ролендә төшкән клибын хәтерлисездер. Һәм шушы арада җырчының иҗатында икенче сулыш ачылган. Кыш айларында яшьләр форматындагы Йөрәгеңдә миңа урын тап һәм Ай юллары дип аталган композициялар тәкъдим иткән булса, өч атнадан тагы бер яңа җырына клип төшерә башларга җыена. Җырның исеме Ялгызлык арада. Клипның сюжетын Салаваттан сорый башлагач, барлык йолдызларга хас булганча сер дип җавап бирде. Картинаны Казанда төшерәчәкләре турында гына белергә өлгердем. Шул арада инде бүгенге көндә Салават Гөлназ Солтановага режиссер ролендә үзе клип төшерә башлаган. Сагыну җырына клип Татарстанның бер авылында төшереләчәк. Авыл хәзер в тренде дип аңлатты Салават бу идеясын. Онытма мине, ул җылым яши һәр булыкта. Онытма мине, утларда йондыр бик онытма. Онытма мине, бик якын тоям бәхет исә. Онытма мине, юл эзләп сиңа кайтыр өчен. Хәзерге мобиль технологиялар заманында телефонсыз үткән берничә сәгать тә зур газапка тиң. Бер танышым өендә телефонын онытып калдырган көнне шәһәр урамнарында йөргәндә үзен бик ялгыз хис иткәне хакында сөйләгәне бар иде миңа. Өсте төркеме солисты Нияз Валиев белән дә шундый хәл булган. Югалткан көнне Нияз мобиль аппаратын бик озак эзләгән. Баштарак шунда ук кибеткә барып яңа телефон сатып алу турында уйласа да, элекеге контактларсыз яңа телефонның кирәге булмаячагын аңлап, уеннан кире кайткан. Җитмәсә, Нияз бу көнне бик мөһим шалтырату көткән. 3 көн буе ул телефоны турында борчылган. Бәлки яңа телефонын сине эзлим программасына барып эзләтергә кирәк булгандыр. Югалган икән, шулай булырга тиеш булган дип юаткан Нияз үзен. Һәм ниһаять үзенә яңа телефон сатып алган. Бүгенге көндә танышларының телефон номерларын яңадан җыеп йөри Нияз. Алсуга кирәк, Ләйсәнгә кирәк, Гөлназга кирәк, сиңа кирәк түгел. Ләйләгә кирәк, Гөлшатка кирәк, һәр кемгә кирәк, сиңа кирәк түгел. Алсуга кирәк, Ләйсәнгә кирәк, Гөлназга кирәк, сиңа кирәк түгел. Ләйләгә кирәк, Гөлшатка кирәк, һәр кемгә кирәк, сиңа кирәк түгел. Заманында Советлар Союзы иң күп укучы ил иде. Хәзер халыкны китап укудан интернет айырды. Шулай да яшьләр арасында китапка тугры калучылар бар. Басма китапка алмашка электрон китаплар килде. Ул кагаз китапка караганда күпкә җиңелрәк һәм әлбәттә инде хәтеренә бик күп томлаган китаплар сыйдыра. Шундый электрон китапны Аиша үзендә булдырган. Әлегә җырчы кызыбыз хәзерге детективларны укыйм ди. Дарья Донцова китапларына бик тә иярәнеп киткән. Классикларыбыз әсәрләрен дә укымакчы икән. Мәктәптә Толстойның «Война и мирын» тулысы белән укымаган идем, аны укып чыгарга теләгем зур диде Илсияр. Аишаның чын исеме нәкъ тә шулай. Читтән карап торганда бер дә китаплар укучы кызга ошамаган үзе. Шулай итеп, кеше турында тышкы кыяфәтенә генә карап фикер йөртеп булмый дигән теория чираттагы тапкыр кире кагылды.
Моннан берничә ел элек яшьләр форматында җырлаучы җырчы кызыбыз Иделияны хәтерлисездер. Хәзер ул Америкада икәнен дә күпләрегез беләдер. Америка Кушма Штатларында Иделия җырлау һөнәрен ташламаган. Бары инглиз телендә генә җырлый башлаган. Үзенең продюсеры да бар икән хәтта. Җырчы кызыбыз бүгенге көндә актерлык курсларына йөри икән. Чираттагы тусыку вакытында Голливуд режиссеры белән дә танышырга өлгергән. Димәк, Америка блокбастерларында Иделияны күрәсе көннәр дә бар икән. Соңгы яңалыклардан Иделия Леди Гаганың стилисты ясаган күзәкләрне тәкъдим итүче модель булып подиумда чыгыш ясаган. Бәлки Леди Гаганың үзе белән дә танышырга өлгергәндер. Алай булса, Иделиядан Леди Гаганы Татарстанга кунакка чакыруын сорарга кирәк булыр әле. Ранил Нуриев, Алина Баширова әлеге җырчыларның клип-трейлерларын без күрергә өлгердек инде. Чиратта Ленар Сайфиев. Шушы көннәрдә генә аның Көтәм җырына яңа клип төшерелеп бетте. Һәм шушы клипның трейлерын без сезгә бүген тәкъдим итәбез. Татар җырчылары турында атна буе җыелган яңалыкларны икенче чыгарылышта тагы сөйләрмен. Әлегә мин бераз интернет битләрен актарып алыйм. Эльмира Сулейманованы блондинка итеп күргәнегез бармы? Минем дә юк иде. Тик ВКонтакте битләрендә эзләп тапкан фотография Сулейманованы кайчандыр мондый экспериментка барганын исбатлый. Баштарак миңа бик сәер тоелды. Аннан күз ияләште. Бәлки бу парик кынадыр. Менә Дилә Нигъматуллинаны без киресенчә буялмаган, дөресрәге милировать итмәгән чәче белән күргән юк. Контактта Диләнең проблемасы бик зур икән. Дусларга кушылган 10 меңнән артык заявканы ничек кара бетерергә икәнен белми. Моның өчен Диләгә атна буе интернеттан чыкмаска кирәктер. Алина Шәрипҗанованың страничкасын караганда кызыклы фактка тап булдым. Иң яхшы дуслар арасында Айдар исемле егет тора. Айдарның үзенә керсәк, егет Алинәгә өйләнеп тә куйган икән. Аңламассың бу артистларның мөнәсәбәтләрен. Күптән түгел генә яңа клип төшергән егетебез Ранил Нуриев Германиядә икән. Статусына шулай язылган. Фотографияларын карап чыккач, җырчының кайсы шәһәрдә икәнен беләсе килде. Бәлки сувенирлар алып кайтар. Мурат Гайсинның кызыксынуларын карап чыктым. Алар арасында шоу-бизнес, вокал, бодибилдинг һәм кызлар. Кызлар диелгән. Муратның хатыны Альбина бу страничкага кирип караганы бар микән? TMTV музыкаль каналының контакттагы төркеменең адресы vk.com/tmtv-online. Соңгы яңалыкларны, клипларның барлык программаларының архивын сез монда карый аласыз. Кушылыгыз. Әлегә мин сезнең рөхсәт белән виртуаль дөньядан реаль тормышка әйләнеп кайтам. ТМА программасының тагы бер фишкасы белән уртаклашыр чак җитте. Без Татар музыкаль авангард яшьләр музыкасы премиясе фестивале уздырырга булдык. Әлегә телевизион форматта. Атна саен мин бер номинация һәм шул номинациянең претендентларын игълан итәчәкмен. Сез атна дәвамында яраткан башкаручылар өчен SMS рәвешендә тавыш бирәчәксез. Һәр атнада бер номинация һәм 4 претендент булачак. Шулай итеп, бүгенге номинация иң яхшы ир җырчы. Претендентлар Мөнир Рахмаев. Яшьлек эзләре артта кала, мин ашыган табынам алга. Туктатып булса бераз гомер агышын, тыңлар идем кабат яшьлек тавыш. Ленар Сайфиев. Елама, син җаным елама, киләчәкнең алсу таңнары, манзараны калдырып кәннәргә, шатлыгымны Салават Минниханов. Сен көтәсең, күңелдә йөртәсең, минем сүзләремне яктан әйтәсең. Беләм сен көтәсең, юлларда күтәсең, минем ялгышларны гафу итәсең.
DJ Радик. Яратам, юлсынам, килбәрем юлтам. Мин сине сагындым, татлы сөйгән яр мине. Номинант өчен тавыш бирәсең килсә, 1131 кыска номерына ТМА сүзе белән башлап, сиңа ошаган җырчының кодын язып SMS җибәр. Тулырак мәгълүмат tmtv.online.ru сайтында һәм ВКонтактедагы группабызда. Исегезгә төшерәбез тавышларыгызны без атна буе кабул итәчәкбез. Һәр атнада алдагы атнага нәтиҗәләр ясап, яңа номинация белән таныштырып барачакбыз. Ленар Сайфиевның клибы тиздән чыгачак дидек. Шуңа өстәп артистның яңа альбомы да дөнья күрде. Бүгенге көндә җырчының 2 альбомы һәм 2 клибы бар. Һәм бүген ул татар музыкаль авангардта. Кызлар, шатланыгыз! Ленар Сайфиев татар музыкаль авангард программасында. Сәлам, Ленар! Айбас, привет! Зур рәхмәт килгәнең өчен һәм Ленар, ничегрәк хәлләрең синең бүгенге көндә? Хәлләрем Аллага шөкер әйбәт кенә, җәй башланды. Барысы да үз җае белән эшлибез дә, менә бөтен яклардан Күрсәтергә тырышабыз үзебезне. Әйе, музыка ягыннан да Аллага шөкер. Менә Ленар, җәй башланды дидең, әйме? Җәй башлану белән башланды безнең Евро 2012 футбол турниры да. Кызларга каршы Россия командасы төшеп калды, ләкин син карыйсыңмы футбол үзең? Кызыксынасыңмы аның белән? Кызыксынам, минем дус малай бик оста футболчы, футбол белән бик шөгыльләнә һәм инде ул мине үз ягына ничектер тарта һәм миңа аның белән ничектер уртак сер табабыз дим инде. Үзең соңгы тапкыр кайчан уйнадың футбол? Сиңа төшерә аласыңмы? Үзем күптәннән дөрес. Күптәннән? 15 яшьтә. Әйе. Хәтерләмим. Ленар, футбол турында сөйләштек, бәлки үзеңнең яраткан спорт төре шулай ук бардыр. Үземнең яраткан спорт төрем ул минем плавание. Йөзү. Йөзү, безнең йөзү. Һәм инде шулай ук мин яратам легкий атлетика дип әйтәсем килә. Йөгерү була инде, буймы? Ул турниклар, бруслар, һәм инде шулай ук күп кенә ничек әйтим, төрле менә шундый легкий Җиңел спорт төрен яратасың җалайса. Рәхмәт. Ленар, иҗатыңда хәзер синең зур шатлык. Беренчедән яңа альбом чыкты. Көтәм дип аталучы клибың әзерләнеп килә инде, име? Тәбриклим беренче чиратта һәм шундый соравым бар клипка карата. Бу синең икенче клип, шулай бит? Әйе, бу минем икенче. Һәм әлеге икенче клипны төшергәндә, ничегрәк хис иттең үзеңне? Авыр булдымы? Һәм гомумән ничә көн барды әлеге клип төшерү процессы? Әйе. Дөрестән дә бу безнең клип төшерү бик теге үзенә күрә ничектер катлаулы да булды. Һәм инде бер караганда безнең теге истерический смехлар да булды, теге дөрестән әйтәсем килә. Без башладык моны сәгать төнге 10-нан соң. Иртәнге 7-гә 6-нчы ярта хәтле без моны төшерә идек. Без менә сәгать 5-кә хәтле, 4-кә хәтле яси түзә алсак, 4-тә җокы килә башлый. Син көндез йоклый идең алайса? Юк, көндез йокламыйм, барыбер. Көндез дә йокламыйдың, төнлә дә йокламыйдың. Кайчан йокы табаенсың? Буш көннәрне без йокларга тырыша идек инде. Шулай да менә ничектер иртәнгә хәтле төшергәч, ул үзенчәлекле ничектер менә теге кызык булып китә. Теге бөтенебез арабыз, аннан соң аргач инде теге җок килә башлый, бөтен кешенең истерический ниндер смех башлана. Берсе елмаеп җибәрсә, берәндинсә, всё, безнең кадр булып чыкмый. Без берәр сәгать ул кадр белән интегә егин. Шулай итеп процесс ничә көн дәвам итте? Процесс 3 көн дәвамында булды. Без сәгать 12-дән 11-ләрдән башлап, иртәнге 6-га, 7-гә соңгы көнне төшергәндә сәгать 8-нче ярты хәл төшердек. Менә Ленар, сиңа карап торам да, име? Син һәр вакыт шундый стильле киенергә тырышасың, мода буенча дип әйтим. Син каяндыр күзәтәсеңме моданы, әллә исә менә үзең кибеткә килеп кергәч, шушы кием миңа ошарга тиеш дип, шушы киемне аласыңмы? Әйе, мин үзем күңелемә нинди менә матур төс, матур кием ята икән, мин аны киям һәм беренче кию белән миңа ошый, мин шуннан соң үземә алам. Демәк, син айрым берәр мода журналларын карап, Америкадагы, Европадагы
стильне карап, әлеге стиль буенча киенмисең, име, аңламамча. Юк, андый ниләр, ну, була теге телевизорлардан була шундый модный fashion TV шундый ниләр. Гомумән мин үземә үз стилем, үзем ясыйм. Үземә үзем стилист дигән инде, име. Менә Ленар, стилистны аңладык. Клип турында сөйләштек, тагы бер сорау бар, ул да булса менә җәйге яллар турында. Планлаштырасыңмы син җәйге ялларны, әләйсә ял итеп кайттыңмы инде син? Жал итеп кайту әле бик иртә аның турында уйларга. Дөрестән дә инде менә эш белән әзрәк мәшгульлек һәм инде алдагы көндә Алла бирсә, мин уйлавымча, без әле жал итәрбез. Ленар, беләсеңме, мин һәрбер килгән егет җырчыга терминлы сорауны бирәм. Ул әлбәттә инде кызлар өлкәсеннән. Син дә безнең өйләнмәгән, яшь, шибәр, талантлы җырчы егетебез һәм күп кенә кызлар синең турында хыялланалар, сине яраталар. Менә синең бүгенге көндә күңелеңне биләгән кыз бармы икән? Һәм өйләнәме икән Ленар Сайфиев? Өйләнү буенча әле иртәрәк, берстән дә эшләргә Алла бирсә алга таба. Үз тормышыңда очраган кешене үзеңә якын күрсәң, бәлки өйләнер. Димәк, әле андый кыз очрамады сиңа. Әле юк. Ленар, бүгенге программадан башлап Татар музыкаль авангард үзенең премиясын булдырды. Һәм син бүген иң яхшы ир-ат җырчы номинациясында игълан ителдең. Шуның өчен менә хәзер безнең тамашачыларга карап, миңа тавыш бирегез дип үзеңнең фикерләреңне әйтә аласың. Тамашачыларга әйтәсем килә, барлык шушы безнең милләтебездә, Татарстаныбызда яшәгән барлык халкыбызга телисем килә, саулык, сәламәтлек, озын гомер телисем килә. Һәр вакытта да шулай безне хөрмәт итеп, яратып, чын күңелдән безнең өчен тавыш биреп дип әйтәсем килә. Тавыш бирегез ТМАда Ленар Сайфиев өчен. Һәм инде шулай ук аларга мин үземнән чыгып әйтәсем килә. Алдагы көндә, Алла бирсә, мин үземнең яңадан яңа, матурдан матур җырларымны бар тик сезнең өчен генә тәкъдим итермен. Әгәр дә Ленар син каршы булмасаң, без хәзер синең Ландыш дип аталучы җырыңны карабыз. Киттек. Үзе шибәр, шәшләре тылым-тылым. Тынычлыгымны югалттым, яратам күрешә кызым. Тынычлыгымны югалттым, яратам күрешә кызым. Ландыш, ландыш, очарга торган кош. Ландыш, ландыш, очарга торган кош. Ландыш, ландыш,
Икән алланып пешкән алма, юк яшермим сөюемне, очып китәр якларга, юк яшермим сөюемне, очып китәр якларга. Ландыш, ландыш, очарга торган аккош. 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 Татар музыкаль авангард татар музыкасын яратучылар һәм яшьләрнең җыелу урыны. Харатнаның шимбә һәм сишәмбе көнендә кичке сагат 10-да TMTV каналында. Эссе шәйләрдә матур яллар сезгә. Пока.